Татарстанда Құрбан бәйрәме дәвам итә. Мөфтиятның Зәкат Хәйрия фонды мохтаҗларга ит тарата. Игелекле гамәл турында тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан дәвам итә. Сәләмәтлеге шикле Миләүшә ханым Казанда яши. Пенсиям аз, ашамыйча торып булмый бит. Ярый әле игелекле оешмалар бар дип, Зәкат фондына рәхмәтләрен җиткерде. Ярлы кешеләргә бик зур ярдәм итә башлады. Продуктовый наборлар бирәләр чайдан чайга. Аннан соң ел сайын корбан итләре өләшәләр. Барсы да гаделлек белән. Бер кешене дә хыйрсытмыйчан, һәр кешегә дә ярдәм итәләр. Рашид абый Құрбан гаете мөбарәк булсын. Саулык сезгә. Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең Зәкат фонды күркәм гадәт буенча һәр даим мохтаҗларга ярдәм итә. Ярдәм әлбәттә мөселманнарның Рамазан һәм Корбан бәйрәме көннәре белән генә шикләнми. Без Корбан гаетенә туры китереп, аңа багышлап берничә изге эш эшләдек. Мәсәлән, беренчесе Рамазанның соңгы көнендә Мамадыш районы Ямаш авылында янгыннан зыян күргән мәчеткә төзелеш эшләренә ярдәм булсын дип 900 мең сум акча күчердек. Икенчедән 50 кешегә азык-төлек җыелмалары тараттык. Өченчедән Донецкий һәм Луганский якларына күчеп килгән 500 кешегә шәхси гигиена һәм кирәк-яраклардан торган 2 тоннадан артык булган авырлыктагы ярдәм күрсәттек. Һәм Корбан атнасында 7 кешегә 600 мең сумнан артык акчалата ярдәм күрсәттек. Менә шушы рәвешле мохтаҗларга ярдәм итү динебез кушкан гамәлләрдән санала. Бәрәкәткә ирешү мохтаҗларга ярдәм итү нәтиҗәсе ди Зәкат фонды хезмәткәрләре. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.